Да, Разрешите? заходите. Товарищ полковник, курсант Хасулин для сдачи экзамена по огневой подготовке прибыл. Зачетку давайте. Билет берите. Билет номер 8. Вопрос. Назначение устройства, тактико-технические характеристики пистолета Макарова. Присаживайтесь, готовьтесь. Готов отвечать без подготовки. Уверен? Так точно. Хорошо. Николай Федорович Макаров разработал пистолет в 1948 году. Принято в вооружение в 1951 году. И третий вопрос. Нормативы по неполной разборке и сборке пистолета Макарова. Неполная разборка. На отлично. 7 секунд. Хорошо. 8. Удовлетворительно. 10. Все хорошо. Правильно. А к чему такое рвение? К любимой, товарищ подполковник. Уйларым яныңа ашкына, ашкына. Сабыр дим шаккына, тукта шак, шаккына. Ярсуланган йөрәгем юк, түзмәде. Һәр тарафтан бары сине тик эзләде. Таңнарым атты, атты, атты. Сылуым көтті, көтті, көтті. Өзіне тең ярын йөрәгем тапты. Сылуым көтті, көтті, көтті. Максатлар куелгач алдыңа, алдыңа. Туры калып алыга куйган бурычыңа. Алыйм тиеш син аны бит үтәргә. Ир егетләр тиеш үз сүзен әйтергә. Таңнарым атты, атты, атты. Сөйгәнем кайтты, кайтты, кайтты. Үзеңә тең ярым йөрәгем тапты. Сөйгәнем кайтты, кайтты, кайтты. Сынаулар каршыңа килгәндә, килгәндә. Тормышның юлларын үткәндә, үткәндә. Һәр вакытта кирәк бердәм булырга. Якыннарны һәм дусларны сакларга. Таңнарым атты, атты, атты. Сөйгәнем кайтты, кайтты, кайтты. Инде хәзер йөрәк тынычлык тапты. Сөйгәнем кайтты, кайтты, кайтты. Тагын таң атты, атты, атты. Сөйгәнем кайтты, кайтты, кайтты. Инде хәзер йөрәк тынычлык тапты. Сөйгәнем кайтты, кайтты, кайтты. Сылуым көтті, сөйгәнем кайтты. Сөйгәнем кайтты. Сөйгәнем кайтты. Hey!